Авылның язмышы анда яшәүче кешеләргә барып тоташа. Уйлый калсаң, чыннан да шулай. Киләсе видеозмабыз шәһәрдән авылга күченеп кайткан тырыш, эшчән Фирая һәм Альфред Султановлар гаиләсе турында. Инде 5 елга якын алар Әгерҗе районының Кырынды авылында яшәп, үзләренең шәхси фермер хуҗалыкларын булдырганнар. Тырыш, хезмәт сөючән гаилә белән без дә аралашып кайттык. Әгерҗе районының Кырынды авылында Фирая һәм Альфред Султановлар гаиләсе 5000гә якын бытбылдык тота дигәч, biz аларның шәхси фермер хуҗалыгына сәяхәт кылырга уйладык. 5 ел элек Ижауда эшләп пенсияга чыкканнан соң, алар туган авылларына Кырындыга кайтып төпләнергә булганнар. Һәм менә биредә үзләре өчен яңа шөгыль бытбылдыклар, перепелкалар үрчетүгә алынганнар. Иң беренче эш итеп Султановлар үй шартларына яраклаштырылган инкубатор сатып ала, аннан йомыркалар. Иң беренчедән без йомырка сатып алдык. Тукайский районнан, Чалы ягыннан алып кайттык. Именно үзебез өчен куеп карадык. Менә бәләкәй инкубаторда. Аннан бик ошап китте ул безгә. И шуннан соң без олы инкубатор алып, олы инкубаторга куймакчы булдык. Менә моннан 750 йомырка сыя монда, перепелиный йомырка. И biz аны сезонында тутырып куябыз. Хәзер перепелка чебешләре 16 көндә чыгалар алар. Аның процессы бик осат, но аның главная температура и влажность должны соответствовать. 2 сәгать саен үзе әйләндереп тора. Һәм ниһаять без бытбылдыклар яшәүче торакка узабыз. Биредә яңа туган чебиләр өчен аерым бүлмә булдырылган. Бармак башы кадәр генә бик матур чуар чебиләр чыгу белән алпан-тилпән килеп йөгереп тә китә. Авырлыгы 8-10 грамм гына булса да, шундый тере чая алар. Беренче карашка аларны тотарга җиңел дә кебек. Бытбылдыклар тиз өлгерә. Ай ярым 2 ай дигәндә алар инде йомырка сала башлыйлар. Ләкин мондый өлгерешнең үзгә ягы да бар. Тавыкларны берничә ел рәхәтләнеп асрап булса, бытбылдыкларны ярты ел саен алыштырып торырга кирәк. Алар картаялар. Идега инкубаторда алар, значит, 14 көн торалар. Аннары без аларны чыгарабыз монда для вывода. И монда алар уже 2 көн торгач, 16 көн общий. Чыга башлыйлар монда, шушы чыгалар алар. Без бер айга кадәр бергә бүтән сансырыйбыз, бер айда уже по породам аларны куябыз. Инде 2 айда, 2 ай даже тут да җитми, алар уже күккә сала башлыйлар. Аналары, аталарын без уже иткә җибәрәбез. Алга таба без җылы берничә рәт итеп урнаштырылган аслы өсле куелган читлекләр бүлмәсенә узабыз. Күгәрченнән дә кечерәк чуар кышлар мәш килеп җим чүплиләр. Салган йомыркалары читлек читендәге махсус улакка тәгәрәп төшә. Улакларда чуар йомыркалар шактый. Шунсын да әйтергә кирәк, бытбылдыклар бер-берсенә якын булырга тиеш. Ягъни аларга иркенлек кирәкми. Шулай булганда алар 45 көннән йомырка сала башлыйлар. Инде чебиләрне карау, ашату, гаилә башлыгы Альфред абыйның җаваплылыгында. Ул аларны һәр кайсына нинди азык, витаминнарны күпме күләмдә бирергә кирәклеген бик яхшы белә. Иртәнге сәгать 4-тә инде алар аяк өстендә. Шунсыз барысына да өлгерәм дибәм. Йокыны яңа калдырып торырга туры килә. Ләкин ничек кенә булмасын, бу тормыш безгә бик ошый диләр Султановлар гаиләсе. Коранда да язылган, что иң беренче не кышны ошаганнар, именно перепелканы авыз иткәннәр дип. Тавыктан башламаганнар, именно перепелка итеннән башканнар. Аны миңа тоже шулай белемле кешеләр сөйләгәннәре бар. Перепелканы ите бик файдалы, диетический бит, гипоаллергенный, йомыркасы да малое содержание холестерина, шуны файдалы инде. Аннан Япониядә аны вообще законодательно бирәләр перепелиный йомырканы. Ул иммунитетны күпләт, память улучшает. Әйе, бытбылдык йомыркасы тавыкныкыннан 4 мәртәбә кечерәк, ул 13 грамм чамасы гына. Әмма кеше организмы өчен файдасы бик күпкә артык дип белгечләр. Тарихка бераз күз салсак, Хиросима һәм Нагасакидагы атом фаҗигасеннән соң Япон белгечләре радионуклидларны зарарсызландырырга сәләтле продуктлар эзләгәннәр һәм бу файдалы үзлекләрне бытбылдык йомыркаларында тапканнар. Хәер, бездә дә әлеге сихәтле йомыркаларны кулланучылар, аның файдасын күрүчеләр арта бара. Бытбылдыкларның тән температурасы 42 градус. Бу аларны вируслы авырлар белән чирләүдән саклый. Йомыркалары да сальмонеллез белән зарар алмый икән. Шунлыктан бытбылдык йомыркаларын пешмәгән килештә кулланырга була. Бу аеруча файдалы. Аларның бит световой день узын. Безнең датчиклар белән эшләй, например, монда итәнге 5 кабына утлары, кичке 10-да сүнә. 7 сәгать йоклый, ул вакытта төнне дә бар, без ишегалда чыксак, ишетле тавышлар, алар юк-юк та кышкырып җибәрәләр.
Сылтановлар гаиләсе бутбулдыклар асрау эшен инде энәсеннән җибенә кадәр беләләр кебек. Әмма алар әле һаман да өйрәнәләр. Төрле төбәкләрдәге фермер коллегалары белән аралашалар, барып тәҗрибә уртаклашалар. Алар бу эшне яратып, бөтен күңелләрен биреп эшлиләр. Кошлардан тыш алар әле күркә, индаут кебәпкәләре, фазан, бройлер чибләрдә асрыйлар. Гомумән, Фирайпов белән Альфред абыйның пар килгән бәхетле гаилә булуы күренеп тора. Алар икесе дә ачык йөзлеләр, оптимист рухлылар. Эшкә батыр, тырыш булуларын әйтәсе дә юк. Киләчәктә дә билгеләнгән планнары, ниятләре тормышка ашсын иде. Чулпан Әмири, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары, Әгерҗе районы.